Менә Илсур Шәрипҗановның хинкали пешергәнен күрегез әле, ничек оста иттереп. Ай-ай, менә бит. Мин хинкалины үземдә дә гомеремдә бер тапкыр да пешергәнем юк. Карап торыйм әле. Бөккәнем диген. Бөккәнем дә, пешергәнем дә юк. Менә бит аны ничек итәләр, күрәсеңме сез? Менә. Менә. Вот так вот. Чөнки кирәк кырыймы? Монысы бер өчен инде теге. Ә монда бит инде эчендә шулпа пешергән вакытта шулпасы агып чыга бит инде. Аның специальный фарш, фаршка су салырга кирәк, ул теге ләшкелтерәк булырга тиеш инде. Эчендә хинкалины шулпа булсын өчен. Шуңа күрә агып чыкмасын өчен әйбәтләп ябештергә кирәк. Тишелсә бетте баш. Тишелсә бетте баш. Аны Менә карагыз әле. Алла. Хоп. Без аны кайнаттык башта. Менә шундый лавр листлары салып, гвоздика салып, борычлар салып, горошек. Аннан соң менә шулай бөтерә-бөтерә, һәрберсен саласың, төбенә берекмәсен өчен. И менә шулай итеп болгатыштырып торырга кирәк инде. Су кайнап чыккач кына салырга кирәк. 7 минут. Алар анарысын пешкәнен белдерәләр. Менә шулай итеп күтәреп әйләнеп чыга ул. Хәзер без аны авыз итеп карыйбыз. Илсурның кулыннан. Болгар. Хасан биюче кызыбыз Үзбәкстаннан кайткан Самаркандтан. Хинкалины салыр өчен. Хинкалины пешергәнегезне белеп сезгә, да? Шулай киткән инде. Хинкали үзбәк не түгел инде, конечно. Ну, шул, вообще кайсы якны хәзер? Грузин. Менә шулай иттереп борыч итеп куябыз тагын. Менә шуларны алып салып.